Хәерле кич. Табиблар бер тавыштан яшүсмерләр җинси мөнәсәбәтләрне иртә башлый дип шан кага. Сәламәтлеккә дә бу йогынты ясамыйча калмый. Статистика буенча 20% бала таба алмаган парларның сәбәбе нәкъ менә җинси мөнәсәбәтләрнең иртә башлануында ди белгечләр. Студиядә кунаклар белән бергә әлеге сорауны ачыкларга тырышырбыз. Иртә җинси мөнәсәбәтләргә керү моның нинди ахыры булырга мөмкин? Шул хакта сөйләшеп алыйк әле. Яшүсмерләр бүген җинси мөнәсәбәтләрне иртә башлый. Менә моңа нәрсә сәбәпче була дип уйлыйсыз? Рәмзия, әйдәгез сездән башлыйк әле. Миннән башлыйбыз шунда. Әлбәттә инде мин яшүсмерләр яшьләр белән эшли торган теге кеше буларак, без инде матбугат чарасы буларак та әлбәттә инде андый проблема дип әйтсәк буладыр, ул бар. Әмма инде бу беренче чиратта миңа калса нәкъ менә без бүген бит теге шундый мәгълүмати тирәлектә яшибез, һәм инде балалар, яшүсмерләр алар инде 7-8 яшьтән, хәтта 7-8 яшьтә бүген инде ул соң 5-6 яшьтән алар инде интернет челтәрендә, аларның белмәгәне юк, алар бездән дә акыллырак, хәтта башка темаларны алсак та ниндидер. Анда хәтта менә мин кызымнан чыгып әйтә алам, дидер сораулар биргәндә дә мин шок катам. Мин бу әйберне 15 яшьтә генә онда минем башыма килер, шундый сорау бирергә. Сен каян белдең? Менә мин интернеттан карадым, анда YouTube'тан, Shorts, анда Reels, шуның ише әйберләрдән. Һәм әлбәттә инде монда миңа әйтергә мөмкин, син балаңа телефон бирәсең. Әмма без, миңа калса, беребез дә бер ата-ана да бүгенге көндә теге интернет челтәреннән дә баласын теге саклап калудан хали түгел, һәм ул мөмкин хәл түгел дип мин саныйм. Инде әгәр дә яшүсмер вакытка җиткәндә, инде менә үземнең тәҗрибәдән чыгып әйтәм, анда мәсәлән шул яшүсмерләр журналында да эшләдем бит инде мин. Бүгенге көндә яшьләр журналында чыннан да 7-8 сыйныфларда балалар, алар бу нәрсә ул җинси мөнәсәбәт, ничек ул барлык 10-11 яшьлек балалар да бу турыда бик яхшы хәбәрдә. Менә бу хәбәрдәрлек яхшымы, юкмы? Психологтан сорыйк әле, чыннан да баланың Рәмзия әйтмешли информацион шундый киң кырда яшәп, барысында белеп торуы кирәкме, юкмы? Яхшымы, яманмы, нәрсә бу? Әлбәттә, монда инде яшь үзенчәлеген чикләргә кирәк. Яшенә карап. Баланың бит инде телефонны бирдек тә, контрольны югалттык дигән сүз түгел. Хәзер бит инде телефонның функциялары күп төрле, ата-аналар контроле дигән нәрсә дә бар. Шуңа күрә һәр баланың кайда утырганын, нәрсә караганын контрольдә тотсак, бу инде әлбәттә әйбәтрәк була. Но информация алырга тиеш балалар, әйтмим мин аны. Монда иң беренче сәбәп булып тора теге әхлак якта, әхлак кыйммәте һәм шәхси үсеш булмаган тирәлектә менә шушындый хәлләр килеп чыга. Гаиләдә аңлау булмаса баланы, яйны булмаса артык опекадан качып, үзләрен раслауның бер төре булып тора, менә ул җинси мөнәсәбәткә керү. Менә карагыз, яшь өлгерүне безнең күрәләр Рәмзия интернетта. Сез нәрсәдә күрәсез психолог буларак, ягъни әти-әниләр белән аңлашылмаучанлык? Гаиләдә әти-әни белән аңлашылмаучанлык һәм мөнәсәбәтләрнең булмавы, аралашу юк. Эмоциональ һәм рухи яктан азык бирелми балаларга. Әгәр гаиләдән азны тоймый икән, ул каядыр башка җирдә башка чыга һәм үзен раслау максаты белән ул шундый төрле шикле эшләргә кереп китүе ихтимал. Бу инде расланган, бу шулай барада. Яхшы, без әле бу өлкәгә тагын бер кат кагылырбыз, ләкин үзебезнең сүз башына әйләнеп кайтсак, шунда иртә башланган җинси мөнәсәбәтләр ахыр чиктә менә статистика китергәнчә дә шундый аяныч хәлләргә китергә мөмкинме? Мөмкин. Вообще, вот менә әгәр дә без классификация караганда, иртә җинси җитлегү ул 8 яшьтән башлана. Ул инде бөтен рекомендацияларда да язылган инде, әгәр дә в среднем 11-12 булса, монда 8 яшьтән башлана. Һәм аның сәбәпләре төрле булырга мөмкин. Ул берәр нинди яман шешләр, я баш миендә, я инде аналыкта, я кайбер башка җирдә дип әйтгәндә, һәм инде ничек безгә хәзерге экологический среда тәэсир итә, шулай ук инде безнең эмоциональный состояние баланың менә әйтеп киткәнчә гаиләдә ничек була, ул менә гомумән безнең балаларда шундый
шундыйлыкка китерә мөмкин, что бастырылга, һәм инде шуннан безнең бөтен проблемалар барлыкка килә мөмкин. Проблемаларга күчкәнче, менә иртә җинси мөнәсәбәтләр дип атыйбыз бит инде. Нинди җинси мөнәсәбәтләрне шул категорияга кертеп була? Ничә яшьтән алып, ничә яшькә кадәр? Бөтенесенә кертергә була 11-12 яшьтән. 18-гә кадәрме? Әйе, әлбәттә. Кияүгә чыкканчы Кияүгә чыкканча, өйләнгәнче, гомумән үзендә кызлык я ирлек теге ирлек я кызлыкны сизгәнче, алар инде җинси мөнәсәбәткә. Бәлки аларның кайберәүләр 13-тә, 14-тә сизә башлыйлар аны. Мөмкин, ансы да, но хәтле керә мөмкин. То есть монда гомумән карарга кирәк балартыннан үзе ничек тота, кичләрен нишли, бикләнеп ятамы, шулай ук берәр нинди кирәкмәгән социаль челтәрләрдән мәгълүматны карыймы, юкмы. То есть монда бит шундый әйберләр мөмкин булырга, менә алар карыйлар, телевизорлардан күрәләр, һәм аларга кызык. Аларның яңадан үзләренчә беләселәре килә. Аларның мәктәпкә барып сөйләшәләр, аларның дуслары бар, ул темага сөйләшә торган, аларның күрсәтүчеләре бар, ул темага сөйләшә торган, үзләреннән олы яшьтәге кешеләр. Һәм инде шундый, менә хәзер даже урамга чыксаң, син кызларга карыйсың, син аларга бирмисең. 13-14 яшь, аларга бирәсең 18-дән ары. Әмма ләкин алар әле җитлеге бетмәгән, ничек внешне алар җиткәндер, аларга кыз дип әйтә аласыңдар, но алар әле балачага. Һәм инде әгәр дә ир кеше моның белән җинси мөнәсәбәткә керә икән, ул инде әлбәттә аның өчен ответственностьны алып барачак. Һәм шундый бик күп вакытлар була, кайчан ир кеше белмичә аның белән җинси мөнәсәбәткә керә, бала авырга уза, һәм инде соңыннан ир кеше аның өчен җавап бирә башлый, вплоть до судебных процессов. Һәм әйберләр тоже рядом. Яхшы, менә гади генә сорау. Менә бу иртә җинси мөнәсәбәткә керү нәрсә белән куркыныч? Кайберләр сразу авырга узырга мөмкиннәр инде. Һәм инде әлбәттә авырга узганнан соң ата-ана риза булмый ул балаларга шушы баланы дөньяга тудырырга алып килергә. Сәламәтлек ягыннан? Сәламәтлек ягыннан инде әгәр дә даже алып кайтсалар, баланы алып кайтсалар. Балага узмады, сәламәтлек ягыннан алга таба нәрсә килеп чыгыра мөмкин? Аларның беренчедән башланачак половой партнерларны алыштырачаклар. Алар бик күп тапкыр инде моннан китәчәк бөтен инфекциялар, ВИЧ-ларга, хәтле гепатитларга, хәтле, то есть ул гомумән сәламәтлеккә зыян китерәчәк. Менә безнең тагын бер табибыбыз бар студияда. Сез нәрсә дип әйтерсез? Иртә яшәп яшадылар икән таки, балалары монда уже җәйттеләр. Калдыралармы баланы, калдырмыйлармы? Калдырсалар, яшь организмның тоже стресс зур, андый яшь балаларны калдырга. Калдырмасалар, абортировать итәргә либо медикаментозно, либо ул уже физический травматизация и гормональ проблемалар. Алдагы көннәрдә бу гормональ проблемалар или дарулар кайсыларны гинеколог назначательләр вынуждены, да, или әти-әниләре каршы килә таки, алар уже дальше уже гинекологические проблемалар стимулировать итәргә булдыра кызларның. Монда там бер сорау еще. Алар бит әле табибларга ышанмыйлар яшьләр. Әти-әнисенә әйтмиләр. Алар дусларына ышаналар, интернетка ышаналар. Ниндидер кирәкмәгән дарулар, батлар эчәргә булдыралар и шуның белән тагын да хуже гормональ процесслар, нарушениялар вызывать итәргә булдыралар. Ышанмыйлар түгел, алар куркалар. Истәсәм булам тагын бүлдереп, бар шундый ата-аналар, кемнәр уялалар табибка барырга, чөнки таныш бирешләр күргән мөмкиннәр баласын алып килде гинекологка дип инде, һәм алар китәләр чит регионнарга, чит республикаларга, алар табалар анда элек ничәдер ел табиб булып эшләп киткән, инде пенсиядамы, инде просто акушерка булып эшләгән кешеләрне, шуларга мөрәҗәгать итәләр, һәм инде криминаль рәвештә аборт ясарга да мөмкин. Әйе, законнан качып, һәм ул шундый последствияларга китәргә мөмкин, канны күп югалтып, үлемгә хәтле иң зур менә шундый аяныч результат дип әйтик инде, уйламыйча эшләгән әйбернең менә шушы балаларның, яшүсмерләрнең үлеменә хәтле китәргә мөмкин. Андый очраклар күпме? Әйтә сүзеп бар иде бугай. Психологик яктан караганда, ул бит инде менә җинси мөнәсәбәткә керә, ниндидер эйфория кичерә шул вакытында бит инде, һәм менә шуннан соң аның ул халәте, эмоциональ халәте ярыллана башлый. Һәм киләчәктә аның үз бәясе төшә, үз-үзенә ышанышы бетә башлый. Икенче яктан караганда, иртә җинси мөнәсәбәткә кергән кешеләрдә, балаларда дип әйтик инде, киләчәктә капма-каршы җинестә булган кешеләргә карата нәфрәт уяна. Мисал буларак менә китергә була сериал утыручы, ялгышмасам, Эйлен Уорнес, әйме? Ул шушы бик иртә җинси мөнәсәбәткә кереп, ахыр чиктә әле нәкъ иратларга нәфрәт кузгатып, аларны үтерә башлаган. Әйе, андый очраклар бик күп.
Шуның өчен монда әти-әниләргә балалар белән сөйләшү кирәк. Менә мин монда күбесеннән ишеттем, урамда ишетәләр, урамда беләләр. Ни өчен урамга китә бала? Чөнки гаиләдә җинси тәрбия юк. Анда дөресен аңлатыгы куркалар сөйләшүдән менә. Менә ничек дөрес итеп балага моны Ничек бар шулай Ничек инде кыз бала белән сөйләшмисең? Сөйләшәсең бит инде. Сөйләшә башлыйсың. Кирәк түгел анда. Ничә яшьтән башларга? Өчеп килде, чәчәккә тәминләтә. Ничек бар шулай сөйләшергә кирәк, барсында аңлатырга кирәк. Кемнәрдер әйтәләр, менә ир-ат пәрдәсен җыртты, тагын нәрсәдер дип, төрле ниләрне минем ишеткән бар инде. Но барыбер курыкмаска кирәк, балаларга бөтенесен аңлатып сөйләп бирергә кирәк икән. Менә сон Укырга кергәч тә сөйләшергә. Кайчан бала сорау бирә башлый, монда аның вакыты юк. Бала сорау бирә башлый икән, менә шул очракта баланың яшенә, үзенчәлегенә карап, ул аңларлык дәрәҗәдә аңлату. Әгәр дә ата-ана дөрес иттереп, шушы темага әкренләп китерә ала икән, әлбәттә бирәчәк бала. Бала бит ул сорау бирә. Менә диндә бу сорауларга җавап бар микән? Җинси тәрбиягә караш нинди икән? Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Тапшырыбызның беренче өлешендә җинси мөнәсәбәтләр турында, тәрбия турында бала белән сөйләшергә кирәк. Мөмкин буга кадәр иртә, әгәр дә үзе кызыксынса дидек, әйме. Менә диндә нинди икән әлеге очракка җавап? Чөнки диндә төгәл билгеле никахка кадәр керергә ярамый җинси мөнәсәбәткә, һәм бу әле моның белән тагы да кыенлаша, моны аңлату балага бигрәк тә шушы мәгълүматы кырда. Ничек итеп дөрес эшләргә? Иң беренчедән шуны әйтәсем килә, инде Аллаһ Субхана ва Тааля бөтен әмерләрендә хикмәт бар. Иң беренчедән ни өчен Аллаһ та шундый әмер бирә, җинси әгъзаларны сакларга, инде никах белән генә яшәргә, чөнки иң беренчедән без хайван белән аерылабыз. Әлбәттә, инде шулай бит инде. Хайван инде ул шундый яши, монда тегендә йөри, инде тегендә хатыны, монда парлар табып йөри. Без кеше буларак, шуңа күрә бездә акыл бар, шуңа күрә хайван дәрәҗәсендә түгелбез, беренчедән. Икенчедән, бу бит инде гарәпчә әйтмешли шәй табигый. То есть бу безнең табигатькә каршы килми торган әмер. Шулай бит инде. Аллаһ Субхана ва Тааля безне яратканда ук безнең күңелләребезгә фитр иман салды. Ул фитри иман белән безнең балаларыбызның күңелләребездә чисталык, сафлык бар, шулай бит, мәхәббәт бар. Әлбәттә, инде без менә бу сафлыкны саклап калырга тиеш, ул безнең менә әти-әнинең вазифасы, әйеме? Инде теге ничек тәрбияләргә дигәндә, менә ислам дине бездә ничек без тәрбиялибез? Иң беренчедән, әти кеше 3 яшьтән соң баласын мунчада юындыра алмый, ягъни киемсез, әлбәттә, әйеме? Ягъни ул инде кием белән керә, баланы да мөмкин булачак инде теге ниндидер бер штанмы яки нәрсә бер киертеп керәләр. Иң беренчедән. Икенчедән, инде уланы теге юындырганда инде юындыра, ләкин җинси әгъзаларына тиергә тиеш түгел. Аннары соң инде 9 яшьтә бала инде үзе әйтә, мине бүлмәгә кермә, мин киенәм. Димәк, инде аңа нинди теге ят булып китә. Шулай бит шул вакытта әти-әниләр күп очракта әйтәләр, кызым, мин бит синең әниең, күрмәгәнмен дип керәләр. Шулай бит инде. Ул ярамый, чөнки аның инде менә шундый вакыты, ул үзен аңлый башлый, үзенең хисләрен аңлый башлый. Димәк, бу минеке, бу минем тәнем. Инде мәктәпкә барганда, менә мин кызымны шулай итеп өйрәтәм, һәр вакытта да кызым, менә бу психологиядә граница дигән нәрсә бар. Менә бу синең граница, әйе. Сиңа бер кеше тиергә тиеш түгел. Мәсәлән, берәр физкультура укытучы сиңа мәсәлән теге менгәндә күтеңә булай итеп тотып менгезергә ярдәм итсә, ул вакытта да аны әнигә кайтып әйтергә кирәк дип аңлатабыз. Чөнки бу синең границаларың, аны бер кешедә теге нарушать итәргә тиеш түгел. Сез әйтмешли, баланың җинси әгъзаларына кагылып, аны юу, бигрәк тә әти кешегә кыз баланыкын. Бу ничектер психологик рәвештә аңа тәэсир итә аламы киләчәктә, яки киресенчә, ана кеше кичкенә малайны юндырала бит. Һәм юндырала ту, юндыра да инде ул. Бу ничектер ахырдан тәэсир итәме, бармы моның тәэсире? Ахырдан алай зур зыян китерми инде ул. Чөнки ничә яшькә кадәр, 7 яшькә кадәр әле аларны юндыралар. Аннан соң алар үзләре дә кертми.
хатын кыз бала әнисен генә кертә, ир бала әтисен генә кертә. Хәтта минем шундай бер ишеткәнем бар, менә Андый хәлләр дә бар. Мөгаллимнең сүзләренә кушылып, хәтта әйтәләр, әни кешегә дә җинси әгъзаларга кагылмаска, янда 7 яшьтән соң, чөнки кагылмаган очракта ул аны бала кеше менә шулай булырга тиеш, менә бу нормаль, минем анда бер кеше бер нәрсә тотырга тиеш түгел дигән аның инде уй фикере була һәм берәр нәрсә була калса, ул инде аны теге ненормальный итеп кабул итә. Луиза менә монда тагын чикне уйлап үтәргә кирәк. Артык теге тыйып торсак, анысының тагын тискәре Эффекты булырга мөмкин, нәтиҗәләре булырга мөмкин. Шуңа күрә урталыкны таба белү зарур. Шәмзия, менә сез журнал аша соңгы вакытта бу тема бик күп кузгатылды бит инде, үсмерләр белән бу хакта сөйләшергә кирәкме, кирәк түгелме? Сезнең әйтүегез буенча рус телле басмаларда ул электән сөйләшенгән, татарлар әле без алынмыйча тордык. Хәзер бар бугай сезнең, әйме ул? Секс турында сөйләшәсезме? Яшьсезмерләр белән. Без бу турда әйткәнем дә бар инде, яшьләр журналы буларак, безнең рус телле Идел журналында безнең бар рубрика «Секс просвет» дигән. Без анда инде яшьсезмерләр, яшьләр анда сөйлиләр үзләренең, без анда шундый тема белән кирип киткәник. Мой первый раз, мин беренче тапкыр анда, мәсәлән, ул инде психолог белән киңәшләшү тимдә, алар язалар үзләренең беренче опыт нинди булды. Әлбәттә инде балаларга ничә яшь? Юк, бу балалар түгел, бу яшьләр. Бу яшьләр 18+ бу. 18. Алар беренче тапкыр дигәндә бала вакытын телгә алучылар бармы? Без бар 16 яшь. Иде бу ялгышмасам, анда егетләр дә бар шул вакытта. Менә монда әле мин әйтмәкче идем, без теге барыбер күп очракта мин үзем дә теге кыз бала әнисе буларак, миңа кызыклы, әлбәттә без әле кичкенә, әлегә бит бу тема мин ул кызыксындыра шулай, ул ничек сөйләшә башларга, ничек теге доверие, ышаныч булдырырга бала белән бергә. Әмма менә егетләргә дә менә без күтәрмәдек әйтмәкче идем, менә егетләргә бит шулай ук зыянлыдыр. Әмма без санарсың, бәлки менә табиблар да җавап бирер. Теге ничә яшьтән ярый, аларның башкачамы бер төрлеме шулай кызыклы сорау. Һәм әлбәттә без башладык шундый темадан, һәм аларга психолог җавап бирде. Инде аларның психологик үзләренең, ниндидер аларга тискәре калган эмоцияләре турында инде. Без инде әлбәттә монда безгә гомумән сөйләрләрме яшьләр дип уйлаган идек. Гомумән без бит инде теге журнал аноним дип әйтәбез инде. Һәм шул хәтле шаккаттым. Алар бүгенге яшьләр, бу рус телле яшьләр турында бара, алар әзер. Алар рәхәтләнеп, алар безгә язып җибәрделәр менә текст, һәм мин инде минем шеф-редакторга әйтәм, укып чыктым да, әйтәм, юк, моны чыгарып булмый, әйтәм, ярамый моны чыгарырга, әйтәм, буны шымартырга кирәк. Әйдә, ул миңа әйтә, әйдә, мин сиңа беренче вариантны җибәрәм. Ул миңа җибәрә беренче вариантны, анда бөтен подробностьлар белән язылган бөтен нәрсә. Әйтәм, алар шулай. Карарәмзә, бу яхшымы, яманмы әлдәге баягы? Чөнки бер яктан караганда без яшьсезмерләр белән секс турында, җинси тәрбия турында сөйләшергә тиеш. Икенче яктан без шундый бик ачык әйберләрне язабыз икән, бу берникадәр пропаганда. Димәк, ярый дигән сүз. Легализация. Әйе. Менә мин монда булай дип җавап бирерим. Пропаганда ул булай да бик күп. Менә мин әйтә башладым инде башында, мәсәлән, интернет булган пропаганда белән. Әйме, дип әйтик инде. Әмма без теге үзебезнең журнал аша без бит күрсәтмибез анда. Сез менә рәхәтләнеп шөгыльләнә, анда киресенчә ниндидер менә ул вакытта психологлар белән эшләргә кирәк. Психологлар алар дөрес җаваплар таба. Тискәре нәтиҗәсен күрсәтәсез. Тискәре нәтиҗәсендә в том числе күрсәтәбез, әйме. Чөнки аны белмә, теге белә бит инде безнең аудитория 14-15 яшьлекләр бик яхшы беләләр. Аннарсын нәрсә әйтмәкче идем, монда китермәкче идем. Аннарсын безнең бит татар телле Идел бар. Менә татар тел, без бу язманы чыгардык. Бүтән кеше риза, әйбәт, анда шәп рубрика дәвам итегез. Татарча biz yazdık, xатын kız, bizim var şunday rubrika, fenni rubrika. Biz yazdık yazma, xатын kız orgazmı turunda. Mesela değil mi? Onun için naучный birinci yazmağınızın ne temadan başlarga? Naучный точки зрения, anda bir нәрсә юк. Ул теге фәнни мәкалә дип әйтергә кирәк инде, әйме? Да шулай ук анда психологлар, анда шулай ук мин аны чыгармадым.
Мен аны коман чыгармадым. Мен бер тапкыр килеп әйткән идем, инде чыгармадым дип, коман чыгармадым әле. Нигә? Менә мин шүрлим, чөнки без менә төшердек язма, төшердек видео проект эшләгән идек. Бердәм инде үзебез генә түгел. Һәм анда килде, менә отзывлар ничексез, татар журналы, татар телле контент, шундый темага, сез бу турда сөйләргә тиеш түгел. Менә шундый безнең бар бит инде стереотип анда. Менә мине шаккатырган әйбер ул беләсезме нәрсә? Мәсәлән, 8-9 сыйныфта кызлар, егетләр бер-берсе белән очраша башлый анда, бер-берсенә кунакка йөрүшә, әти-әниләре белән таныша, һәм билгеле алар анда 18-не якәүгә чыкканны көтеп тормыйлардыр инде. Һәм әти-әниләр моңа бик уңай гына карый, йөрсеннәр, нитсеннәр. Менә мин моны кабул итеп бетерә алмыйм, чөнки мин 11 сыйныфта әйткән идем әтигә, мине бер егет чакыра күрешүгә дип. Мин анда ишетмәгәннәремне ишеттем. Бүгенге көндә ул 8-9 сыйныфта нормаль күренеш кебек күренә. Бу дөресме, юкмы? Менә әгәр дә сиңа кызың я булмаса малайың килеп әйтә икән, менә мин шул кыз белән очрашам, ул безгә бүген кунакка килә. Ничек менә безгә Дөрес җавап итәсең киләме? Әйе, дөрес. Авыстайдан сорыйк. Без психологтан да сорарбыз, мөгаллимнән дә сорарбыз. Беләсезме, монда мин нәрсә әйтер идем? Ул җиргәннәр. Электә булган ул очрашу иләрдә, аулак иләрдә, элек-электән булган инде ул. 8-9 сыйныфтан укмы? Авылларда булган инде ул. Аллага син әллә кайкырып китмәле, син Рәмзияне тыңладың да, хәзер син безнең әниләр заманында да аулагылар булган инде ул. Биклеп яткырган кызлар да балага узганнар, ничек дигән. Шуның өчен ул электә булган, ул тәрбиядән килә, синең халәтеңнән килә, күңел халәтеңнән килә. Ничек тәрбия биргәннәр сиңа, нәрсә эшләргә? Син анда бара аласың. Күңел ачтың, кайтып китәсең. Матур гына әйттереп сөйләшеп утырасыз монда. Әгәр дә төрле исерткеч эчемлекләр кулланып, төрле әйберләр кулланган очракта, монысы инде аның аулак иде түгел, бер нәрсә түгел, монда дөрестән дә җинси мөнәсәбәткә керү очраклары күбрәк. Шуның өчен балабыз каядыр бара икән, каядыр чыга икән, без аны бикләп яткыра алмыйбыз, ул чыгарга тиеш. Без ирек бирергә тиеш. Мин психолог буларак моны әйтәм. Без аны аңлатырга тиеш, бер көндә генә түгел, үзебезнең үрнәгебез аша. Миләш абыстай, 3 җөмлә белән генә мөмкин булса, менә бер әхлакый, бер фикер, бер үгет насихат бирсәгез иде, әти-әниләргә, бәлки балаларга да караучы. Иң беренчедән шуны әйтәсем килә, безнең бит инде Аллаһ Тәгалә безгә шундый бер вазифа бирде. Шул балаларны дөрес итеп тәрбияләп, мәхәббәттә тәрбияләп, аларга дөрес җинси тәрбия биреп, исламда ул тәрбия шулай ук бар. Тәрбиялиләр, шул дөрес итеп тәрбияләп, аларны шәригать буенча әлбәттә менә кыз кешегә хас булган. Ул бит кыз кешегә генә түгел, ул бит ирләргә дә хас бит. Без ят булу дигән нәрсәне аңлатабыз кызларга, егетләргә дә аңлатырга кирәк бит инде. Аны кызлар гына түгел, шуңа күрә Коръәндә әйткән бит инде, егетләр дә күзләрен төшерергә тиеш, хатын-кызлар да күзләрен төшерергә тиеш, әйеме? Хатын-кызлар гына түгел, шуңа күрә ул тәрбияне биргәндә кызларыбызга гына түгел, аны малайларга да бирергә кирәк, кичкенәдән. Инде менә без совет заманы балалары, шуны әйтәсем килә, һәр вакытта да әни шулай дип әйтә иде. Кызым, сез бу дөньяга матурлыкны таратырга килдегез дип әйтә иде. Һәм син ул матурлыкны саклап калырга тиеш. Син менә ниндидер бер драгоценный шикеллек дип әйтә иде, әйеме? Сиңа карата әле ул совет заманы тәрбиясе уйлап карагыз, анда бит инде җинси мөнәсәбәт һәр вакытта да бар иде. Әни әйтә иде, сиңа карата син ниндидер бер драгоценность, сиңа карата сиңа лаеклы булган кеше генә сиңа никахтан соң сиңа кагыла ала дип һәр вакытта шулай өйрәтте. Менә бер соравыбыз калды, ул Рәмзиянең соравы. Без менә кызлар турында гына сөйләштек, җинси мөнәсәбәтләр кызлар ягыннан иртә башланса ниндирәк йогынты ясый дип. Ә менә егетләребезгә аның йогынтысы бармы икән? Бәлки сез җавап бирә алырсыз. Билгеле, сез ул өлкәдә түгел, әмма алайда. Егетләрдән тоже бар, но егетләрнең әйтим, аларның барьер защиты төрле җирләрдән күбрәк. Кызлар бәрабәр кысатынар устроена более сложнарак, аларның каян инфекция керәлә урыннары намного күбрәк ирләрдән караганда. Иракларның 1-2 урын, и алардан минималь, допустим, контрацепция уже күп җирләрдән аларны сакларга булдыра. Ләкин кысатынарның уже авыррак, потому что аларның уже микрофлора бар. То есть ирләр более безопасны. Ләкин аңа карап, егет, ир бала шулай ук иркенәйеп йөрергә тиеш дигән сүз түгел бу. Азып. Ала дип әйтсәк була.
Барысы өчен. Да, потому что все равно ирләрдә чир вызывать торган тоже инфекциялар җитә. Шул ук хронический чирләр кайсылардан уже кытылы булмый торган, СПИД, ВИЧ, гепатит. Аларны кимдә белми, аларны Сыра минем белән булмас дип. Бөтен шулай дип уйлый инде алар. Әйе, елга бер тапкыр таякта ата. Менә шундый нотада тәмамлыйбыз бүгенге бик җитди тапшыруны. Әлбәттә, бу бик киң тема. Моны бер тапшыруда гына сөйләп бетереп булмыйдыр, ләкин кемгәдер уйларга җирлек биргән булсак, без бик канәгать калабыз әлеге тапшыру нәтиҗәсеннән. Менә безнең буынны әниләребез син үзеңне бердән бер мәхәббәтең өчен саф килеш сакларга тиеш дип үстерделәр. Менә бүгенге әти-әниләр дә шуның турында уйлансын иде һәм шул сүзләрне үзләренең кызларына, улларына җиткерсен иде дигән теләктә саубуллашабыз. Рәхмәт, рәхмәт.